10 ел эчендә күпме яңа сүз өйрәнгәннәрдер. Чөнки алар телевизор каршында, минем иманым камил, име каләм, дәфтәр бит алып утыралар. Әле сез белмәгәннәрне, уенчылар белмәгәнне әле сүгә-сүгә, әй, шуны да белмим, әй, шуны да белмиләр алар. Монда килеп басканнан соң бөтен фикер чуалган, димме? Әле башваткыч тапшыруын алып барганда, туганнары белән шулай җыелышып утырып карыйлар бит инде алар, әй бит, башваткыч тапшыруы башлана һәм алар ярышып утыралар. Мин алар белән уйный алмый идем, чөнки син беләсең бит инде, ничек син катнашасың, син бит инде алып барасың, дип, әйме? Без мин утырам. Хәзер менә әле мин Рафилгә дә әйттем әле, рәхмәт яусын дип. Рафил, сиңа рәхмәт. Хәзер хет башваткыч тапшыруын караганда мин дә катнашып утыра алам дип. Мин дә катнашып, мин дә җаваплар биреп утыра алам. Алай икән гомер дигәннәре, агышларын булмый туктатып, тузып барган өйнең түбәсенә алмакайлар коела тып-татып. Милям йырт янлы дасар термис. Йырт янлы дигән аңлашыла ки. Йорт җанлы? Юк, әле генә әйттем бит. Милям, Милям йырт янлы дасар термис. Аны тукта инде. Башваткыч тапшыруына 10 яшь дигәнне аңлата бу. Синең миңа язган хатларың, ана, мин бер ядкәр итеп сакладым. Күпме илләр гиздем, сиңа тиңне, сиңа охшаш ярны тапмадым. Өстән аска 13 сан, 4 хәрефтән торган сүз, 2 хәрефе билгеле. Җәвит абый. А? Әле мин сорауны яңгыратмадым. Дөрес булмаса бер баллны киметәм. Бирәм. Өчне бирәм. Алай дибә. Но мин беләм бу Җавапны сүзне. беләсең. Ә? Нәрсә бу? Чөнки аның 2 хәрефе билгеле. Ие. Һәм бу Һәм бу Барс. Юл, юлбарс, юлбарыс елы килә. Җавап Барс! Барс. А! Бер балл. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, ярату белән. Иң изге хисләр, туганнар, дуслар, яңа ел белән, яңа ел белән.